Яңа төрсмені үзенчәлекләрен Мөршидә Җиһан күреп кайтты. 1-2-3 бездә барлык көч. Хәзер балалар гимнастика ясый, аларның һәр иртәләре шулай башлана. Без Чирмешән районының Бәркәтә авылында әйдә дигән лагерьдә. Тиз зарядкадан соң балалар линейкага тезелә. Һәр отряд үзенең исемен, девизын әйтеп, өлкән әйдәманга хисап бирә. Кәйфләр ничек? Безнең инде әйдә лагере ул быелны Чирмешән районында 2нче тапкыр Бәркәт авылында уздырабыз без аны. Барлыгы лагерьга 60 бала йөри. Димәк, безнең авылыбыз яши, димәк, безнең авылыбыз беркайчан да югалмаячак. Әлбәттә, бик күркәм башлангыч бу смена балаларны авылларга җәлеп итү үрнәге. Үзләренең җырларын, биюләрен, сәләтләрен күрсәтәләр. Менә шундый төрле уеннар уйныйлар. Балалар өчен иң мавыктыргыч уен квест. Оештыручылары беренчеләр хәрәкәте. Без квестта эшләрбез балаларга бик ошый. Безнең алдынгылар командасында кызлар белән, кая балалар, кая яшьләр, без шунда инде. Менә бүген без әйдә лагерына килергә булдык. Әйдә сменасының программасы бик кызыклы. Көндә балалар әйдәманнарын яңа иҗат җимешләре белән сөендерә. Менә шундый зур лагерьда үз-үзеңне тоту кагыйдәләре, беренче чиратта тәртип, зурларга карата мөнәсәбәтләрен, чтобы барсыныкы да әйбәт, вожатыйларга, зурларга һәр вакытта да сез дип кенә эндәшергә, әйдәман булгач бит инде ул аларның инде җитәкчеләре кебек. Шуңа күрә иң беренче чиратта менә шунарга өйрәтәбез. Әйдәманнар дәресләреннән тыш балалар смена дәвамында төрле кунаклар белән очрашты, остаханәләрдә катнашты. Без монда тине буйыбыз. Лагерьдә бик ошый, күп дуслар таптым. Матди ярдәм тулысынча иганәчеләрдән. Икенче генә ел уздырылса да, тәҗрибә тупларга хәтта күрше Самар өлкәсеннән дә белгечләр килгән. Балалар монда көндез генә булалар, ләкин алар өчен монда бөтен уңайлыклар булдырылган. Мотор иттереп инде менә ул мәйдан, ул бөтен ял урыннары, су кыйыну урыны да булдырган шушындай бәләкәй генә авылда. Шуннан да балаларны шундый кызыксындыралар, төрле яклап эшлиләр алар белән. Балалар белән аралаштык килгәчтә, аларга бу лагерь бик ошый. Баланың уңышка ирешүе күп очракта аның тирә-яктагы шартларга яраклаша белүеннән һәм элемтәләр урнаштыра алуына бәйле. Каникуллар вакытында әйдә кебек профильле ял сменасына бару, иҗат сәләтеңне арттыру һәм яңа дуслар табу өчен иң шәп мөмкинлек. Мөршидә Җиһан, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.